Исәнмесез, бу атнада республика нинди вакыйгалар үзәгендә яшәде? Аларга белгечләр нинди бәя бирә? Алга таба нәрсә көтәсе? ТМВда адымнар вакыты җитте. Студиядә Сәрия Хәбибуллина безнең бүгенге тапшыруда. Татарстан халкының коронавируска каршы торучанлыгын тикшерә башлыйлар. Бу нигә кирәк? Белмибез инде бардыр. Һәм яңа хастахана төзелешен ни өчен тизләтәләр? Татар балкортларын Урта Азиянекеләр кысрыклый. Умартачыларның яңа мәшәкатен кем хәл итәр? Чисто породный среднерусский татарский популяция калмаска мөр. Кешегә кешечә мөнәсәбәт җитми. Республика халкын мәрхәмәтлерәк иткән кешеләр кемнәр алар? Авылда күрәбез, кемнең утыны яламаганы, кемнең пешәнеш алмаганы. Тартарика китабы инглиз телендә басылды. Аның сайтына керү бер мәбр артты. Татар тарихы Чилидә яшәүчегә нигә кирәк? Безнең тарихыбыз шуннан да бай һәм шуннан да кызыклы. Иртәгә безнең ил медицина хезмәткәрләре көнен билгеләп үтәчәк. Датсы түгел, алар безнең тормышыбызда тоткан урын әһәмиятле. Гасыр афәтенә тиңләрлек авыру килеп чыкмаган булса, без янәшәдә генә табиб дигән кадерле һөнәр иясе барлыгын бу көннәрдә искә алыр идек микән? Алсак та күпчелегебез түгел. Аларның бүген котлау кабул итәргә дә, бәйрәмгә дә әллә ни вакыты юк. Алгы сафта әле очы-кыры күренмәгән көрәш бара. Менә бу кадрларны без Чаллыдан алдык. Хастахана ишек алдында табиблар эшләгән палатларның тәрәз каршында аларны берничә минутка булса да сөендерү максатыннан концерт куялар. Тәрәздә табиблар. Алар 3нче ай гаиләсен күрмичә эшли. Чума костюмнарыннан, күзләрендә күзлек. Аларда хисле яшьләрме, еракка төбәлгән өметле карашмы, әйтүе кыен. Бу кадрлар бер үк вакытта күңелне әллә нишләтә. Аларның безнең сәламәтлек сафында булуын күрсәтеп, ышанычны да арттыра. Бүген Казанда табиблар янына президент Рөстәм Миңнеханов үзе килде. Ул сәламәтлек саклау системасына өр-яңа ашыгыч ярдәм машиналары тапшырды. Хәзер 24 автомобиль кайткан, тагын 5-се ай ахырына кадәр киләчәк. Это проверенные временем надежные автомобили отечественного производства, вместе с тем современной модификацией. Аннары табиблар белән ул шәхсән аралашты. Аларга сабырлык, сәламәтлек теләде. Иң мөһиме шиксез рәхмәт сүзләре. Эшегез авыр, хезмәтегез авыр. Авыр көннәрдә менә килеп терелгәч, барыбыз да шул врачлар янына барабыз. Шуңа күрә сезгә түземлек, сезгә бик зур рәхмәт, менә зур хезмәтегез өчен. Коронавирус инфекциясына каршы көрәшнең 4нче ае китте. Бу атна безгә берничә яңа мәгълүмат бирде. Июнь ахырында Татарстан халкын коронавирус антитәнчекләрен ачыклау максатыннан тикшерә башлыйлар. Бу анализлар җәмгыятьтә күмәк иммунитет формалашамы, юкмы икәнне белергә ярдәм итәчәк. Мин дә узган атнада антитәнчекләр барлыгын белер өчен тест тапшырган идем. Авырмаганмын булып чыкты. Рания Абдрахманова исә үзендә антитәнчекләр барлыгын ачыклаган татарстанлылар белән сөйләште һәм вирус белән көрәштә әлеге тәнчекләрнең нинди роль уйнавын өйрәнде. Традициягә тугры калып, бүген дә материалыбызны шәһәр һәм районнарда теркәлгән авыру очракларын күзәтүдән башлыйк. Коронавирус тарала башлаганнан бирле иң зур саннар Казанда, аннары Ярчаллы, Түбән Кама бара. Җәй башына Татарстанда бу авыру теркәлмәгән район калмады. Иң күп очраклар Яшелүзән, Лаеш, Биектау, Питрәч кебек Казанга якын районнарда. Шулай ук беренче унлыкта Чүпрәле, Алабуга, Арча бар. По-прежнему не одинаковые ситуации с заболеваемостью в районах республики. Вирус белән бәйле хәл бөтен районда да бер төрле түгел. 15 районда күрсәткечләр республиканың уртача саннарыннан зуррак. Калган районнарда исә кимрәк. 16 районда авыручылар бик аз дип әйтеп була. Биектау Марина Патяшина әйткән республика күрсәткечләреннән артык саннар бирүче районнар исемлегендә. Берничә ай элек коронавирусның шәһәрдә түгел, райондагы беренче очрагы монда ачыкланган иде. Шулай да авылда тормыш аңа карап кына туктамый. Айруча хәзер җәйнең кыл уртасында, әмма куркынычсызлык чаралары аларның исендә. Бездә булай, в общем, коронавирус дигән нәрсә юк бездә. Ана пакетта. Бездә һәрберебезнең кесәдә маска, перчатка. Кибеткә вообще кертмиләр. Шунсыз чират торалар. Ара шулай инде, конечно. Шанабыз инде ничә бешәмәскә. Алла сакласын. Авылда бардыр дип белмибез инде бардыр дип белмибез. Авылда авыру бармы, юкмы, тиздән моны махсус рәвештә ачыклаячаклар. Июнь ахырына кадәр районнарга коронавируска каршы тест уздырырга кайтырга җыеналар. Республика Татарстан выбрана Роспотребнадзором в числе... Татарстан Роспотребнадзор тарафыннан пилот төбәк буларак сайланды. Бездә коронавируска карата иммунитетны тикшерәчәкләр. Июньдә 2800 кешедән кан алына. Тест түләүсез булачак. Бүген аны уздыруга әзерлек бара. 16 район сайланган. Это однозначно будет Казань, это однозначно. Бу әлбәттә Казан һәм Ярчаллы, чөнки зур шәһәрләр, шулай ук авыру очраклары республика
авыруларының уртача күрсәткеченнән зуррак булган районнарга чыгачакбыз. Моннан тыш вирус очраклары остыр кергән районнар күз уңында тотыла. Антитенчекләргә уздырылачак тест халыкның күмәк иммунитетын ачыкларга ярдәм итәчәк. Әлегә мондый тестны үзең теләгән очракта бары тик шәхси клиникаларда түләп кенә ясап була. Я слышала, что коронавирус у многих... Коронавирус бернинди билгеләрсез дә узарга мөмкин дип сөйлиләр бит. Үземне, якыннарымны кайгыртып, бу тестны ясарга булдым. Бу бер клиникада гына мондый тестны 800 кеше тапшырган. Шуларның 15%-ында инде коронавируска иммунитет булуы ачыклана. Татарстанда гомумән 14 мең кеше тикшерелгән, 5%-ында антитенчекләр табыла. Димәк, ауруның кешегә сизелмичә узган очраклары бар. Кичкә таба температура күтәрелде. Ауруның Аяз Исмәгыйлевтә башка бернинди билгеләре дә булмый. Әмма температурасы 2 атна төшми. Сырхауханәдә уздырган тестта тискәре нәтиҗә күрсәтә. Шулай да дәвалангач, ул үз теләге белән коронавируска антитенчеккә тест ясатырга була. Грипп булганмы, нәрсә булганмы, үземә дә кызык бит инде. Антитела булгач инде врачлар әйтәләр, иммунитет вырабатывается. Тестны әлегә бары тик табиблар гына уздыра, әмма бик тиздән аны өйдә дә эшләп булачак. КФУ галимнәре 15 минутта нәтиҗә бирә торган экспресс-тест уйлап чыгару белән мәшгуль. Сейчас в больницах используются... Хастаханаларда хәзер файдаланыла торган гади тестларны, иммунофермент анализын махсус лабораторияда алырга кирәк. Нәтиҗәсе берничә сәгатьтән билгеле була. Безнең бурыч тиз арада пациентның авырыймы, юкмы икәнлеген ачыкларга ярдәм итә торган экспресс-тест булдыру. Коронавируска антитенчекләргә тест, еклеклеккә тесттан менә мондый бер нәрсәсе белән дә аерылмый диярлек. Бары тик сидек урынына менә шушы тишеккә бер тамчы кан гына тамызырга кирәк. Әгәр дә кәгазьдә бер сызык чыга икән, димәк кешенең коронавируска антитенчекләре юк дигән сүз. Әгәр дә тестта 2 сызык булса, димәк кешенең коронавируска антитенчекләре бар инде. Ягъни, я ул авырган, я хәзер авырый, әмма иммунитеты барлыкка килгән инде. Яңа тестналар КФУ клиникасында 1000 хезмәткәрдә сынаган. Моннан тыш сәламәтлек саклау министрлыгы аша РКБ белән 7нче хастаханәгә мөрәҗәгать итүчеләрне тикшергәннәр. Шундый иммунитеты барлыкка килүчеләр 50%-тан артып киткәннән соң эпидемияны җиңдек дип санарга була дип белгечләр. Ул арада КФУда коронавируска каршы вакцина әзерләү белән мәшгульләр. Шундый ук җитештерү эшләре вектор үзәгендә бара, чөнки киләчәкне фаразлап булмый. Я не исключаю второй волны. Сегодня федеральный министр Мурашко Альберт Михайлович сказал о том, что мы выйдем на обычную жизнь в феврале, вот, официально, на 2021 года. Бу атнаның тагын бер яңалыгы. Казанда төзелүче йогышлы авырулар хастаханәсенең 2нче корпусын карагач, президент Рөстәм Миңнеханов объектны бер атна алдан әзер итәргә кушты. Аны 15 августка төзеп бетерергә җыеналар иде. 232 койко-местого, но с прицелом, что она может күтәрелергә 504 урынга хәтле. Кирәк булганда инде. Хәзер Татарстанда 34 госпиталь ковидлы яки ковид бар дип шикләнелгән пациентларны кабул итә. Яңа клиника ауруның 2нче дулкыны башланса, зур терәк булачак. Ә моны булдырмас өчен Татарстан халкыннан һаман да саклык чараларын күрүне сорыйлар. Кеше күп булган урыннарда маска, перчаткадан йөрү, ара калдырып басу һәм чит аралашуларны шикләү. Рания Абдрахманов, Рәмзил Гарипов, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Кемнең кем икәне авыр чакта ачыклана дигән бик мәгънәле гыйбарә бар. Быелгы хәлләр Татарстан халкын үзгәртте. Без тагында мәрхәмәтлерәк, бер-беребезгә игътибарлырак була башладык. Чөнки янәшәдә генә ярдәмебезгә мохтаҗ кешеләр барлыгын күрдек. Республиканың ярдәм янәшә дип аталган иҗтимагый хәрәкәтенә 3 айда 5500 кеше кушыла. Алар җитәкчелек ярдәм йөзеннән оештырган проект, азык-төлек тартмалары таратучылар гына түгел. Безнең волонтерлар волонтер төшенчәсенең мәгънәсен киңәйтте. Алар үзләре белеп килеп булыша. Шундый гаҗәеп мисалларны Алия Хәйретдинова республиканың һәр районында диярлек эзләп тапты. Яраннарны инде яз көне чыгарып таптык, Фәния апайны шатландырыр өчен инде. Кайынлык авылыннан Фәния Галимованың капка төбе аллы гөлле чәчәкләргә күмелгән. Кытайдан башланып киткән шир безнең республика чиген узгач, 80-ын тутыручы ханым тәмам кыйлып төшә. Күңелен күршесе Гөлнара Хидиятуллина күтәрә. Чәчәгендә утырта, яшелчәсендә. Инопланетяннар утыртып киткәннәр, безгә кыярны. Гөлнарага да шулай дип шалтыраткан, Гөлнара көлә. Сезне борчып тормадым, сез җыкларга жатканыгыз эми утыртып төштем ди. Гаилә белән көндезге чәйгә җыелганда да Фәния апа гел 3 чыкырга чәй ясап куя. Гөлнара керер дип, язлыкта ук ул юып киткән агач йортлары әле дә хуш ис аңгыта. Аларның күңелләрен үстерер өчен инде без арга шундый ярдәм кулы суздык инде. Булышырга тырышабыз, инде ай сайын иләрен җыештырышырга ярдәм итәбез инде.
Булары Кыркашык станциясы егетләре. Күбебез спортчылар, кешебез ташып тора диләр. Апрельдән халыкка ярдәм итә башлыйлар. 250 гаиләне үз канатлары астына алганнар. Рәхмәт бигез, аман булышып торасыз. Гөлназ Гыйззатуллина 7 бала анасы, 50 квадрат метрлы йортта торалар. Кечкенә генә бакчасы, кыш кортлары бар. Балалары өйдә укый башлагач, җитмәүчелек бигрәк тә сизелде ди. Безне бердә калдырмадылар. Бу шер башлаганнан бирле алар безнең белән бергә. Кемдер ялгыз, кемдер инвалид туганын тәрбияли, атна сайын килеп торган азык-төлек зур ярдәм ди җирле халык. Гелдә шулай күчтән эшләр китереп тордылар. Бик зур рәхмәт аларга, исән сау булсыннар. Ылы кешеләр, бер үзе торган кешеләр, алар кибеткә чыга алмый, аптекага чыга алмый, бер кая чыгып булмый, ярамый инде. Куркыныч та может быть. Шуңа күрә без шул кешеләргә булышырга булдык инде. Менә Биектау районы Сослак авылында да иртәдән балта тавышы, абыйлы энеле Динар һәм Ленар Зиннатуллиннар игезәкләр. Буш вакыт чыккан саен исә ярдәмгә ашыгалар. Утынны күрше Роза апаларына әзерлиләр. Алда яллар бит, мунча ягасы бар. Авылда күрәбез, кемнең утыны ярылмаганы, кемнең пешәне чалмаганы. Шушындай коронавирус чорында да инде күп бала гаиләләргә, ялгыз торган әбиләргә бушмасак нәрсә була инде. Бик карыйлар, рәхмәт яусын. Утыннарымда жаралар булышалар. Күршеләре менән нинди эш булса әйтәм, алар кирип булышалар. Мин арга вәтшул. Меня зовут Аня, и я являюсь волонтером. Бу яшь кызның исеме Анна. Ул Әлмәт районының Карабаш бистәсеннән. Киләчәктә журналист булырга хыяллана. Әлегә социаль роликлар төшереп, кешеләргә ничек ярдәм итеп булуын башкаларга да күрсәтә. Үзе дә волонтер. Анна 9-нчы сыйныф укучысы, имтиханнар бирергә дә өлгерә, 80 яшьлек каршыкны да карый. Продукция сырасам, продукциясын кетерделәр, дару сырасам, даруны кетерделәр. У нее нет детей. Кызганыч, Наҗия апаның балалары булмаган. Бик жәлләдем мин аны. Кызы кебек күрә ул мине. Мин дә әби дип дәшәм. Мондагы яшьләрне Благодарение хәйрия фонды берләштерә. Пандемия ярдәм сүзенең мәгънәсен гел киңәйтте. Аның шикләре гомумән юк икән. Ярдәм кулы сузучылар бик күп булды. Хәтта аптырап та калдык. Күрше хакы Аллаһ хакы диләрме әле? Шулай инде авылларда кешеләрнең проблемалары аерым ачык күренә. Менә шул коронавирусны гына алыйк. Иләре дә юыла, пешәне дә чабыла, ярдәм итәләр бит. Зур шәһәрләрдә кечкенә проблемалар югалып калыр кебек, әмма алай түгел. Мисаллары да бар. Менә без хәзер Сукбайлар сыйыну урынында кирип карыйк әле. Менә әле сезнең ничектер помидорлар монда инде чәчәк ота, кичкенә генә помидорлар да бар. Светлана Максимова Казанга Украинадан күченә. 2 ел Лаеш районында яши. Кешене ширдән эш кыткара ди ул. Сукбайларга да быел яз 2 теплица кырып куйганнар. Мне дали вот это копашу здесь. Миңа менә бу эшне тапшырдылар. Тәҗрибәм дә бар. Каядыр сугылып йөрисем килми. Эшкә, чисталыкка омтылам. Нә, нинди татар мунчасыз инде, шуңа күрә безнең дә монда үз мунчабыз бар. Бу кырылма да әле күптән түгел барлыкка килә. Мунчаның тимер диварлары, мөфти бүләге, мишенә ләүкәләренә акча, халык садакасы. Элек монда көндә 30лап кеше кунса, хәзер йокы урыннарын 42гә җиткергәннәр. Яшәп ятасың, авырсыз әйтмиләр, нитмиләр, обижать итмиләр, аның башка ни юк инде. Шул ярдәм инде ул. Бик күп оешмалар эшләми башлады, кешеләр эшсез кала башлады. Аннары соң куркалар, без авырыбызмы, исән калырбызмы? Кемгәдер авыр икән, димәк, күпмедер кеше булган кешегә бу форсат аларга ярдәм итәргә. 2020 елның 1-5 аенда гына да республика халкы дәүләт хезмәтләре порталы аша хәйриячелеккә 6 миллион сумнан артык акча күчерә. Узган елның 12 аен алсак, бу сан 4 миллионга тулмаган була. Ярдәм янәшә республика хәрәкәте сафында хәзер 5,5 кеше. Бу әле исәпкә алынганы гына. Яхшылык эшләп суга салучылар, халык күрмәсә балык белер диючеләр күпме икән? Быелның коронавируслы айлары республика халкын әнә шулай үзгәртте. Алия Хәйретдинова, Вадим Илларионов, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Хәзер атнаның кайбер рәсми вакыйгаларына безнең рәсми булмаган күзәтү, аннары дәвам иттерербез. Рөстәм Минханов бу атнада башкала әбиләрнең хәлен белеште. Президент безнең ишегалда республика программасы үтәлешен Столяров урамына килеп тикшерде. Бар уңайлыклар белән бергә матурлыкта тудырылган 5 елга озынайтылган программа буенча 7000 ишегалды танымаслык булып үзгәрәчәк. Ремонтның эчтән дә тыштан да ялтыравын халык яшерми әйтә. Кәефләрегез ничек? Аллаһа шөкер. Поликлиника эшләй? Яхшы эшләй? Библиотекага йөргәлисезме соң? Библиотекага ни кирәк? Аларга аннан соң апайларга сөйләйсез. Оқыган.
Yıllar tanış olsan. Barızga da исәнлек. Исән сау булыгыз. Үзегезгә дә шулай. Фәрит Мөхәммәтшин күптәнге танышлары, авторитет-клуб әгъзалары белән очрашты. Ул борынгы машиналар белән кызыксынучылар берлегенең президенты да. Алдагы атнаның шәршәмбесендә Бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган тантаналы йөреш әлеге транспортның 20дән артык түрі дә катнашачак. Я в восторге. На самом деле, сколько труда, сколько любви и сил и средств надо вложить для того, чтобы из таких старых машин давал путевку в жизнь. Илсур Метшинга хәбәр итүләренчә, башкаланың 4нче сәнгать мәктәбе үз укучыларын яңа уку елыннан кабул итәчәк. Капиталь ремонтны президент программасы буенча башкаралар. 600 бала заманча шартларда шөгыльләнә алачак. У нас вначале был тренд, мы побеждали капитальный ремонт школ, детских садов, и там продолжаем эту работу. Бу атнада авыл хуҗалыгы министрлыгында Татарстан умартачылары белән зур очрашу узды. Сүз яңа елның иске проблемасы бал кортларын сезонлы бәле, кырларны агулы матдәләр белән эшкәртүдән саклау чаралары турында барды. Хаталар өстендә эш узган еллык башланса да, мәсьәлә тулысынча хәл ителмәгән. Кабат агулану очраклары бар. Эшкәртү турындагы мәгълүмат умартачыларга барып җитми. Яңа атнада агрохолдинг вәкилләре, хуҗалыклар аерым җыелачак. Гомумән умартачыларны башка мәсьәләләрдә борчый. Төрле төбәкләрдән китереп бал продукциясын, бал белән бутамагыз, сатучылар белән көндәшлек итеп буламы? Үзәк Азиядан китерелүче бал кортлары безнең кортларга нинди зыян сала? Айзат Шаймарданов Лоиш районының танылган умартачысы Гафур Зарипов белән очрашты. Мин 6нчы нәсел умартачы. Бер вакытта мондый глобаль проблем булмады. Читтән килгән пал продуктлары алар инде умартачыларга зыян сала. Алар битендә, аларны бал дип әйтеп булмый, алар битендә медовый продуктлар. Килгән тавыш бөтен урман аланын чолгап алган. Бал кортларының иң тыгыз эш вакыты. Эшлиләр. Әти 30 марта берде, шуннан башлап яңадан башларга туры килде. Гафур Зарипов умарталык эшенә колхозлар таралгач тотына. Ул 6нчы буын умартачы. Әтисе дә, хәтта патша чорында яшәгән бабасы да умарта тоткан. Шул вакытта Гафур Зарипов Лоиш районының Кече Елга авылы фермеры да 350 умартасы 50 баш тирлеге бар. Ул әле игенче. Нигә бу 3 юнәлеш тә кирәк соң аңа? Хәзер үзе сөйләр. Әлегә шушы умарталыктагы 250 уягына да аңа елына 7 тонна бал бирә. Соңгы елларда кимиме җитештерү, әллә киресенчә артамы? Юк инде, арты бара. Җитештерү һәм табыш арта дигән сүз ишетү зур яңалык кебек яңгырый, чөнки узган ел умартачылар табышка түгел, киресенчә зыянга эшләде. Эш шунда республиканың басу кырларында агуланып бал кортлары үлде. Бүгенге көндә дә зарланучылар күп менә. Тәтеш районы бүгенге көндә шалтырата инде, анда шунда кортлар үлгән. Төнге сәгатьләрдә әгәр дә яхшы качественный агу белән агуласаң, кортларга зыян килми торган агу белән агуласаң, төнге сәгатьтә, кичке сәгать 8-дән иртәнге сәгать 2-гә 3-кә хәлек төнне агуласаң, хәзер бит инде бөтен Димәк, дөрес агуламыйлар. Дөрес агуламыйлар, көндез агулалар. Көндез. Агрономнарның салкын карашымы, илә инде вакытлары җитмәй. Бер вакытта да мондый глобаль проблема булмады. Бу проблема килеп чыкты үткән ел, быел килеп чыкты. Моның бит инде или агу, монда агулары дип әйтәбез инде, некачественный. Ни өчен башка умартачылар зур югалту кичергәндә Гафур әфәнде мондый проблема белән ничек очрашмаган соң? Сире гади, аның үз кырлары бар. 60 гектар майданда ул бал кортлары өчен фацелия, синяк, донник, эспарцет кебек чәчәкләр үстерә. Бу эспарцет дип атала. Бу махсус кортлар өчен чәчелгән. Буны махсус кортлар өчен генә түгел, бу миңа атларга. Бал кортлар өчен махсус минем 50-60 гектарга җыела. Мин аны теге 2-3 срокка бүлеп чәчәм. 50-60 гектарда. Әлегә башка чәчәкләр ачылмаган, ул чәчәккә күмелгәч үзенә күрә бер туристлар җәлеп итә торган урынга үреләде. Бу узган елгы кадрлар. Беренчедән инде минем шул умарталык янда кырлар үзеннеке бит инде. Мин анда әйткәнемчә инде гербицидларны, пестицидларны әз кулланам. Агулы химикатлардан ерак торучы фермер кырларда агротехник алымнарны киң җәелдерә. Сукалау, тырмалау, культивацияләү, чәчү әйләнешендә культураларны чиратлаштыра. Тагын 800 гектар майданда арпа, бодай, сулы чәчә ул. Бал кортларыннан соң чәчәкләр дә, башка үсентеләр дә малларга китә. Менә аның атлары һәм 50 үгезе. Быел ул тагын 150 баш үгез алу өчен грант тоткан. Оннары алларында тора. Кирәк вакытта килеп башлыйлар шулай. Комбикорма. Запас менә. Анда запасан, бында бер чак.
Соло, кукуруз, арпа. Ягъни умартачылык башта игенчелек белән, аннан терлекчелек белән шөгыльләнергә мәҗбүр иткән аны. Ахыр чиктә сыйфатлы бал килеп чыга. Бу Мәскәү өлкәсендәге биохим лаборатория биргән бәя. Бүген Гафур әфәнде дистәгә якын төрдә продукция әзерләй. Юкә балы, прополис, балавыз, чаршын, кәрәз бал. Быел Алла берсә, мен Татарстан тасырның 100 еллыгына эшләдек. Ләкин соңгы елларда тагын бер зур проблемасы барлыкка килә. Төрле төбәкләрдән китерелгән бал продуктлары, ягъни чын бал түгел, сәүдә киштәләреннән җирле җитештерүчеләрне кысрыклап чыгарган. Нәтиҗәдә чын балга ихтыяҗ кими. Да, инде алар умартачыларга бик зыян китерә. Ул килгән баллар, алар бөтен бал дип санап булмый. Медовый продуктлар. Соңгы елларда бик артты. Үзебезнең бал җитәрлек умартачылар бал җитештерә. Безнең битендә үзем мен Себергә дә җибәрәм, Мәскәүгә дә кергән баллар да күп безгә. Бүген Зарипов христиан фермер хуҗалыгында 8-10 кеше эшли. Умартада туганнары. Аның 3 туганы да умартачылык белән шөгыльләнә. Кияүләре Әюп Гыйниятов инде 20 ел шушында. Син, например, тырышлыгын куйсаң, алар да тырышып эшләгән шикелле. Һәм балында күп җыялар. Хөкүмәт эшле цивилизация килә, әкрен әйтәбез, эшләрне җиңеләйтәбез. Менә руйларны хәзер без булай гына җыябыз. Аш башламай йөрмибез в основном. Авырый башта җыярга. Хәзер җиңеләйде инде менә. Шулай да үзебезнең тукымнарга куркыныч яный ди тәҗрибәле умартачылар Татарстанга үзәк Азиядан китереп бал кортларын сату гомумән татар бал кортларын юк итәргә мөмкин икән. Беренчедән инде Үзбәкстаннан төрле алардан авырулар кайта безгә. Авырулар кайта. Икенчедән алар бит инде безнең климатка яраклашмаган. Эширлиләр малар нишләр? Ну, алар бит инде безнең үзебезнең чистопородный среднерусский татарский популяция калмаска муртага кушылалар бит. Моңа каршы торырга кирәк ди. Хәзер аның төп максаты Татарстан балы брендын булдыру. Күрше башкортларныкы билгеле бит. Без үзебезнең тукым кортлар була торып та балны бренд дәрәҗәсенә чыгара алмыйбыз. Бу халыкны ышанычлы һәм сыйфатлы бал белән тәэмин итүдә үзебезнең җитештерүчеләрне кайгыртуда була алыр иде. Лоиш районыннан Айзат Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Төрки каганаттан башлап Татарстанның иң яңа тарихына кадәр Тарих институтында җитәкчелек алышынуыннан да зуррак вакыйга булды. Институт Тартарика дип аталган бик зур, бай һәм катлаулы тарихи мәдәни атласны инглиз теленә тәрҗемә итеп бастырды. Бердән коронавирус тынлыгы, икенчедән институт тирәсендә барган башка хәлләр аркасында бу вакыйгага игътибар җитми калды.